Чираттагы кытлау сәламе Пенза өлкәсе Евлашева авылына юллана. Бүген үзенең матур туган көнен милләттәшебез Юсупова Халимә Рамазановна каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән сеңелләре Кадрия һәм Наҗия бала оныклары белән ихластан котлыйлар. Кем язган соң бу тормышны? Кем китабын укыган? Шушы җырның юллары ирексездән искә төшә, апабыз турында сөйли башлаганда. Тормыш тәгәрмәче якыныбызны илебезнең төрле почмакларында яшәтте. Рязань һәм Самара өлкәләрендә торды ул. Бары 80нче елларда гына Евлашева бистәсенә күчте. Гаиләсендә 2 бик акыллы матур балалар тәрбияләп үстерделәр алар. Улы Камил гаиләсе белән Әнисе янәшәсендә яшәп килә. Кызы Алисә баласы белән Самара шәһәрендә тора. Улы яшьтә булуына карамастан, апабыз бик яратып бакчасында яшелчә, җиләк-җимеш үстерә. Телеңне йотарлык тәмле ашлар пешереп, күрше-күлән, туган-тумачаларны кунак итәргә ярата ул. Өстәвенә уңган куллы хатын-кыз буларак төрле әйберләр бәйләргә сөя. Бала оныклары, туганнары аякларыннан аның бәйләгән җылы уйыклары бер дә төшми. Без аны шул кадәр көчле яратабыз ки, аңа озын гомер генә телибез. Безне шулай шатландырып, алда да Раббым апабыз матур гомер кичерсен. Якыннарың янәшәңдә булсын. Бала оныклар кайгысы күрергә язмасын сиңа. Апабыз, тормыш, язмыш, алар төрле-төрле. Ошамаган берсе-берсенә. Кемнәргәдер өеп бирә, кемнәрдәндер нидер күпсенә. Берәүләрне туганда ук зурлый, икенчесен сыный озаклап. Кемгә ача бәхет капкаларын, кемгәдер бикли озаклап. Үзе килгән бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Үткән инде. Хәзергегә сөенеп яшәсәк гомерне. Котлы булсын синең туган көнең. Син булганда безгә бик рәхәт. Бу дөньяга туганыңа, булганыңа барысы өчен сиңа зур рәхмәт. Ходай сиңа сәламәтлек бирә күрсен гомергә. Әле оныкчаларны да язсын иде күрергә. Шушы шигырь бәйләмебез булсын бездән зур бүләк. Озак яшә якыныбыз, син безгә бик кирәк. Кадерле Халимә Рамазановна, ихластан матур туган көнегез белән котлап, якыннарыгыз сайлаган җырны бүләккә юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Сиңа елмая, тәрәзәңнән каралы. Туган көнең белән котлап, сиңа җыр яздым әле. Сүзләрен алдым булдылдан, көен сандугачлардан. Шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Сүзләрен алдым булдылдан, көен сандугачлардан. Шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Назлы җилләр иркәләсен, бүген сине кадерлем. Саклап кына йөртсеннәр сине фәрештәләрең. Аппак бәхет шәлкемнәрен бүләк итсен Ходаем. Туган көнең белән котлап, сиңа җырлар җырлыймын. Аппак бәхет шәлкемнәрен бүләк итсен Ходаем. Туган көнең белән котлап, сиңа җырлар җырлыймын. Туган көнең белән котлап, гөлләмәләр бирсеннәр. Теләкләрнең иң изгесен гел сиңа теләсеннәр. Күкләрдән йолдыз сорадым, сибәргә юлларыңа. Кояш нурын
ayaktısın Kuştum men jırlarıma Köklerden yıldız sıradım Siberge yollarına Quyosh nurun ayaktısın Kuştum men jırlarıma Sözlerin aldım bılbıldan Keyin sandılgaçlardan Şişmelerinin şıltırağı Şu şıjırga kuşulgan Şişmelerinin şıltırağı Şu şıjırga kuşulgan Şişmelerinin şıltırağı Şu şıjırga kuşulgan